О, я жырчы Марат Файрушин келген. Сәлем, сәлем. Ничек килеп җиттең? Yaxşı rəhmət. Qara әле, bu senin үз машинаңмы? Нинди машина bu, ha? Bu benim xatınımın maşınası. Хатыныңның машинасы. Bu, ник үз машинаң каясың? Ник үз машинаңда килмәдең син? Мин сине бит ресторанга чакырдым. Üz maşınamның әле köpçəkləri olmuş, alıştırmağa. Хатын ышанып сиңа бирде инде бит. Бу нинди машина bu? Bu Opel Astra. Opel Astra. Синең көпчәкләрне нигә алыштырмыйсың? Авария булганын көтәсеңме? Yox. Köpçəkləri ben kamada faydalara gerek. Өрдүбән камыда. Инде ничә машинаны алыштырдың бүгенге көндә? Нинди машинада йөрисең һәм күпме машина алыштырдың инде син? Шуны әйтеп китсәң иде безгә. Birinci maşınam 14'lü. Әйе. Markus maşınası. İkinci maşınam Ford Focus. Üçüncü maşınam Nissan Qashqai. Anları BMW. BMW-да булдымы сине? BMW'da buldu. Hazır mı? 50 kişi Lada Grant'la indi. Бәрелгәнең бармы? Var. Ничек булды? Бәрел, ничә тапкыр бәрелде? Maşınama belgeni yok. Әйе. Buldu. Lakin olay patılmadı. Ama bir tapır açtım. Күветка ичтеңме? Кайсы юлда ичтең? Elmet Şallı trasında. Нигә ала ичтең? Дыга укымыйча чыккан идеңме? Aşağıyım banketka. Банкетка барып җиттеңме соң аннары? Yok barışmadım. Ничегрәк булды ул шуны сөйләле, күветка ичү. Кайсы җирләрең сындымы анда? Bir жерде sınmadı Allah'a şükür. Исән сау калдыңмы? Sen sağ oldun. Maşınam ona. Кара, машинаны әйтәләр, хатын кызны яраткан кебек яратырга кирәк дип. Алайса ул сиңа үпкәли дип. Дөресме ул? Deristtir ayı. Дөрестер дисең, Lakin o хатын. şırapta men gayb oldu. Син гаепле түгелме? Тик күветка ачканны әйтәсеңме син? Кара әле, машинаңны яратасың дип, яратасың күбрәк дип хатынын көнләмиме? Yok. Юкмы? Çünkü men fotomni tezrak yaratdım. Кара әле, мин сине бүген ресторанга чакырдым, бит. Ресторанга керәтер Марат Файрушин. Ресторанда бергә шаулашып, гөрләшеп утырабыз таң атканчы ярыймы? Җырлыйсыңмы бүген ресторанда? Җырларсың. Мөхтәрәм җәмәгать, карагыз әле урамга, анда машиналар йөри. Һәм инде Казан халкы төнгә керә, төнгә әзерләнә. Менә шулай.